Үлген Кабандың кызлары мындан 2 шақырым ераклыкта табыла. Хәзер инде торак пункты янында контроль пункты куелган. Бердә бер техникада беркем дә үтеп керә алмый. Хәтта ветеринарларны да документларын тикшерәләр. Алар махсус кием кигәннән соң, техника сыйыкча белән эшкәртелгәннән соң гына алга уза алалар. Алабуга милли паркы мәйданы 78 гектарны тәшкил итә. Бар яклап анда керү юлларына постлар куелган. Танай авылыннан Шулман буе әрәмәләренә китә торган юл хәзер саг астында. Число особей доходит до 70. Бу биләмәдә барлыгы 70-тән артык кабан исәпләнә. Аларны тоту буенча тәүлек әйләнәсе эш бара. Көндез квадрокоптер, төнлә тепловизорлар белән күзәтәбез. Махсус оешмалар, аучылар да җәлеп ителде. Кабаннарның инде күбесе юк ителгән. Авыру табылган урыннан 5 чакрым ераклыкта гына Танай, Армалы, Лекарево авыллары урнашкан. Шәхси хуҗалыкларда асралучы дуңгызларын да юк итәргә тотынганнар. Здравствуйте, у вас свиньи есть в сарае? Была срочно собрана информация. Махсус төзелгән төркемнәр 2 көн эчендә 3 авылны йөреп чыкты. Шәхси хуҗалыкларда асралучы дуңгызлар һәм ит түшкәләре юк ителде. По всем фактам. Бу эш полиция, ветеринария һәм авыл хуҗалыгы күзәтчелеге хезмәткәрләре тарафыннан оештырылды. Тере үлчәм өчен 105, ит өчен 180 сумнан икенче көнне үк акча түләнде. Танай авылында 8 дуңгыз, 2 түшкә ит өчен акча бирелгән. Аларның бәясен хуҗалар аз сына диләр авылда. Мы слышали об этом, что такая ситуация у нас сложилась. Мин бу турыда ишеттем. Миңа калса Африка чумасы бик куркыныч авыруаннан шулай гына кутылып буладыр. Я так не держу, не знаю. Мин үзем асрамыйм, бу тирәдә беркем дә тотмый, шулай кирәк булгандыр инде. Нишлисең бит? Бу афәт Татарстан күршеләре Самара һәм Оренбург өлкәсенә дә барып җиткән. Димәк, Баулы һәм Бөгелмә районнарында хәзер куркыныч астында. Алабуга районыннан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.